Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Адилия Бірханова. Бүгін районда урып-жүйі компаниясы старт алды. Үш қожалықның екісінде комбайндар екмек сұқтыруға кірішті. Зе агрофирмасының күзгі бұдай басуында барған ішіні біздің түшірі түркіміде көріп қайтты. Зе егіншілері республикада біріншілерден болып 2024 елінің оңашын жиюға кірішті. 50 гектарлы қырда Зе агрофирмасы комбайншылары күзгі бұдай соқтыра. Әлгі культураны хужалықта барлығы 5499 гектар майданда өстіргеннер. Күз күні бек құры болды. Яз күні вегетация башланғаш 2 атына қырау түшті. Күн сайын минус 4-5-6 градусқа қадар. Шоңа қарамастан күзгі бұдайлары бітірінсе яқшы жетіштілер. Бірінде пересев та болмады. Аллаға шүкір, 50 гектар басуға кірдік мына бүгін. Елесетнер оразай үміт күтеміз енді. Агрофирма комбайншысы Марат Нұғманов 5-ші сезон урып-жию ішінде. Ең көп икмек соқтырып былтыр алдыңғылар ретінде болды. Бұйылғы икмекнің де мұл болуына сейіне. Бұйылғы оңышылар әйбәт, мұл көріне. Алла бірса, исен сау, үйғалтыларсыз, әйбәткен жиып аларбыз. Урып-жию барышы район башлығы Разиф Керем фатихасы білен башланды. 18-20%-қа басып тұрушы икмәктің дымлылығы болды. Бүгін шуна сөйлешіп, район бойынша 60 комбайн дәрреу міне кіріп кеттік урып-жию ішлеріне. Икмәклі ел болсан, болған исәнемен жиып алырға тұры келсін. Район бойынша біртүклі культуралар 40 000 гектарға яқын майданны бели, арпа культурасы 11 000 гектардан артық. 17 500 гектарда күзгі бұдай өстірілген. Урып-жию ішінде 60-қа яқын комбайн шлешек. Ошлық ташу үшін йük машиналары да желі бітілген. Бұкынны Зей шекер агрофирмасы да урып-жиюға кірішті. Икмек бұлса жерді болады халық. Икмек сұқтыруны республикада біріншілерден болып башлаған районымыз оңыш көлемі бойынша да алдыңғылықны бермес деген үмітте қалабыз. Адилия Бірханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хабарлары. 12 июльде зейлілер гүрлеп Петрау бейрәмін өткерділер. Бұйыл ол урынын да күнін де өзгертмеше район көлемінде шушылай зорлап 25-ші тапқыр өткерілді. Бейрәм қонақларын кірешінлердің оңғанлығын, қонақшылығын шағылдырушы мұл табынлар, иркін ихаталар, жер бейу шаян сүзлер білен қаршы алды. Петрау бейрәмінен біздің репортаж. Қошқата өйтегінде ұзушы Петрау бейрәмі 25 ел енді зейлілеріні өзіне жия. Башқала қонақларын ипитыз, шек-шек білән қаршы алалар, изгі шешме суы білән сыйлайлар. Традицион Петрау шләпәлерін киіртелер. Бейрәм шарасы халықларының нықлы бейленіші депсімленген сәхнәләштірілген тамаша білән башланды. Петрау урып-жию алдынан рәхәтләнеп бір yol етіп алу бәйрәмеді. Район башлығы да өзінің шығышында шоны ассызықлый. Басуларда мол иген үлгіріп келе. Районыбыз қызметшәнләрінің 40 000 гектар жерден бүртіклелер оңышын жиып аласы бар. Қошқатау нитегінде өткеріліші Петрау бәйрәмі инде ширек ғасыр бізге кірешін мәдәниетін таныту мәйданы боларақ хизмәт итә. Қадірлі достар, қарындашлар, барығызында ихлас көңілден ғайры әйминлігі, саулық сәләмәтлігі тілейм. Петрау сізді тағыда зорырақ ішлерге, изгі ғамәллерге рухландырсын. Келешекте де хизмет кішісін зорлап, тұрыш хизметіміздің нәтижесін көріп, бірге-бірге ердәмләшіп яшик. Илләріміз тыныш, көгіміз аяз, табынар мал болсын. Қошқатау Петрауы Томбарғы бірген данлықлы өз традициясы 25 елдік тарихы бар. Зейр районында республикамыздың 20% кірешінлері яшай. Бұл бек көп. Рахмат етесі келе шушы матур традицияларыны сақлап қалған үшін. Бәйрәмдә озын-озак гомер итүчеләр, күп ел бергә яшәүчеләр, яңа кавышучылар, яңа туган сабыйлары булган гаиләләр хөрмәтләнде. Петрауны оештыруда һәм үткәрүдә күп еллар актив катнашканнар рәхмәт хатлары алды. Бүләкләү тантанасында БРИКС уеннары чемпионы Радик Сәләховкә район башлыгының мактау грамотасы тапшырылды.
БРИКС илләре уеннары чемпионы Салахов Радик Сиренович бүләкләнә. Котлыйбыз, хөрмәтле дуслар, сезнең алкышларыгыз. Вот наш победитель, он получает свою награду. Төп сәхнәдә җыр бөюләр бәйрәм котлаулары яңгыраса, икенче урында Питрау шибәр бәйгесе гөрләде. Таләпчән жюри Виктория Трофимованы җиңүче итеп сайлады. Елгы Питрау 2024. Питрау шибәре номинациясында Виктория Трофимова. Безнең алкышларыбыз. Бәйрәм программасы гадәттәгечә бай эчтәлекле. Монда теләгән һәркем үзен нинди дә булса бәйгедә сынап карый ала. Питрау кунаклары халык уеннарында, спорт ярышларында актив катнаштылар. Аланның бер мәйданында татарча көрәш тә гөрләде. Бигрәк тә моңлы тавыш 60+ гаиләм гомер бишегем ашамлык бәйгеләрен халык үз итте. Татар эстрадасы артистлары үзләренең матур җырлары белән тамашачыны сөендерде. Күпләрнең яраткан җырчысы Виталий Агапов чыгышы бәйрәмгә тагын да ямьстәде. – 2024 елның Питрау бәйрәме традицион учак тирәсендә дәвам итте. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. 15 июль якташ язучы Сөббүх Рафиковның туган көне. Безнең арадан яшьли китеп барган улуг шәхеснең тууына 111 ел тулды. Аның исемен йөрткән үзәк китапхана хезмәткәрләре, оныклары быел да туган көнендә каберенә килделәр. Бу гамәл инде матур традициягә әйләнде. 15 июль якташ язучы Сөббүх Рафиковның туган көне. Ул гомеренең 14 елын Зәйдә яшәде. Иҗаты да безнең шәһәр белән бәйле. Гадәт буенча язучы каберенә барып, аны искә алу чарасы үткәрелде. Анда Сөббүх Рафиков исемендәге үзәк китапхана хезмәткәрләре килде. 1991 елдан аның мәдәниятебезне, әдәбиятыбызны үстерүгә зур өлеш керткән кешеләргә, шәхесләргә, аерым коллективларга без инде Сөббүх Рафиков исемендәге премия бирәбез. Искә алырга килгән һәркем Сөббүх аганың рухына дуга кылды. Яшәү да иҗаты да үрнәк алырлык булган шуланың. Балалары, оныклары да бабалары белән горурланып яши. Приезжаем на кладбище. Спасибо большое городу Заинску, то, что помните и чтите моего деда. Үзәк китапхана хезмәткәрләре тарафыннан даими тәртиптә тотылучы хәбәрлеккә чәчәкләр салынды. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Күпләр өчен җәй көтеп алынган яраткан ел фасылы булса да, артык югары температура зәйлеләргә ничек тәэсир итә? Бу кызыллыктан алар ничек саклана? Сораштыруыбыз шул хакта булыр. Быелгы җәй ниһаять җылы көннәре белән сөендерә. Бу атнада исә 27-30 градус җылы дип вәгъдә итә синоптиклар. Халык эсселектән ничек саклана, нинди чаралар куллана? Райондашларыбызга әлеге сораулар белән мөрәҗәгать иттек. Кызыл көннәрдә ничек сакланасыз? Нинди чаралар белән? Өйдә ятабыз. Шул инде. Юк инде, бик күрәм. Пенсионерлар инде кызыл көнне бик чыгып йөрмибез. Иде. Шул. Кич белән генә чыгасыз. Кич белән ие турда утырабыз аннары. Купаемся в водоемах. Пьем побольше воды. В огороде, купальниках ходим. Свободно. Дома сидите? Не, на улице. Сильно жарко, вон Бугульду поет в деревне. Мэрь в бочку. Посижу, опять нормально. Полоскаемся, если дома находимся, а если на улице, тенечки, прохладительные напитки обязательно, мороженое. Это как всегда. А мы сами с Узбекистана, поэтому нам жара нравится. Здесь еще тяжело переносится это все. А там в Бухаре, откуда мы, там нет. 13 июль көнне көндезге сәгать 3-тә Яршаллы Зәй автомобиль юлының 36-нчы чакрымында Volkswagen автомобиле йөртүчесе каршы як полосага чыгып, КАМАЗ йөк машинасы белән бәрелешә. Нәтиҗәдә җиңел автомобиль йөртүчесе һәлак була. Һәлакәтнең сәбәпләре ачыклана. Юлларда игътибарлы һәм бик сак булырга кирәклеген искәртә дәүләт автоинспекциясе. Шуның белән сишәмбегә әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булышам. Исән-имин булыгыз.